Xayırlı erте Татарстан дәүләт телевидениесінің milli тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Ковидның сәламәтлеккә аеруча куркынычлы омикрон штаммы янәшәдә. Чувашиядә вирус йоктыруның беренче очрагы теркәлгән. Мәрҗәни эшчәнлеген өйрәнү, яшь буынга таныту эше бик мөһим. Башкалабыз Казанда Шиһабетдин мәрҗәни атналыгы дәвам итә. Яшьләргә иң яхшы туристик проект Чаллыдан мәктәп укучысы Камилия Юнусова 21 гасыр лидеры Бөтен Россия конкурсында җиңеп чыкты. Зандаш күршебез Чувашия Республикасында омикрон штаммы йоктыруның беренче очрагы теркәлгән. Татарстанда ковидның яңа варианты әлегә табылмаган. Белгечләр йыгыш таралу куркынычы булуны исәпкә алып, саклык чараларын күргән диләр. Февраль башын табиблар хәвеф белән көтә. Омикрон штаммы яңа территорияләрдә тарала. 2 атнадан ул дельта штаммын кысрыкларга мөмкин дип белгечләр. Омикрон сәламәтлеккә бик куркыныч вирус, тиз тарала. Максимальное количество антител, титры антител сохраняются первые 3-4 Вакцинациядан соң 3-5 ай вакыт антитәнчекләрнең максималь саны саклана. Татарстанлылар 1 ел элек вакцина ясата башлаганга күрә, 2020 елның декабрендә кешеләр беренче вакцина ясатып, ревакцияләнмәгән булса 6-9 ай һәм аннан да күбрәк вакыттан соң хәзер икенче вакцинаны ясатырга вакыт. Ковидтан өстәмә доза вакцина кабул иткәндә антитәнчекләр тиз барлыкка килә. Шуңа күрә прививканы ашыгыч ясату мөһим. Күп кенә татарстанлылар моны эшләгән инде. Как самочувствие? Отлично. Первая, вторая. Ревакцинация уже. У меня первый раз в мае, в апреле я делал, там даже температуры не было. Прививка кабинетларында төрле яшьтәге кешеләр вакцинациядан алган тәэсирләре белән уртаклаша. Поначалу была какая-то, так скажем, боязнь, страх, что собиралась с мыслями, потом вот убедили, сказали то, что молодежь переносит легче, вот и все-таки собралась. Әгәр коронавирусның алдагы штаммы өлкән яшьтәге кешеләр сәламәтлегенә зур куркыныч тудырса, омикрон киресенчә балалар, яшүсмерләргә күпкә куркынычрак. Аларда авыр өзлегүләр белән бронхит булырга мөмкин. Тулаем алганда бу штамны ешрак пневмония түгел, ә бронхит тудыра. Өлкәннәргә бу артык куркыныч түгел, ә менә яшь үзенчәлекләре буенча балалар аны авыррак кичерә. Омикрон булганда спутник препараты да яшүсмерләрне вирус йогышыннан сакларга сәләтле. Мы очень надеемся, что омикрон будет ослабленным штаммом, но учитывая... Без омикрон көчсезләнер дип ышанабыз. Тик ул артык йогышлы булу белән аерылып торганга күрә дельта, Ухань штаммы белән чагыштырганда куркынычрак. Шуңа күрә ковидтан вакцина ясатуны ашыктырырга яки ревакцияләнергә кирәк. Спутник М 12-дән алып 17 яшьлек яшүсмерләргә билгеләнгән вакцина Татарстанда ул гыйнвар ахырында кайтартыла. Айзилә Батырханова, Инна Данилова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Быел яй-җәй айларында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу бәйрәм ителә. Әһәмиятле чара Россия президенты Владимир Путин карары нигезендә дәүләт дәрәҗәсендә үткәрелә. Оештыру комитеты җитәкчесе Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хуснуллин, аның урынбасары итеп Рөстәм Миңнеханов билгеләнде. Шушы көннәрдә Казанда узган оештыру комитетының киңәйтелгән утырышында баш мөфти Тәлгать Таҗетдин дә чыгыш ясады. Мәктәптә, югары уку йортларында әхлак дәресләре укытылырга тиешлеген һәм гомуми әһәмиятен искәртте. Бәйрәм bir көн белән дә, bir ел белән дә бетергә тиешле түгел. Монда 100 ел буена бәйрәм иттек икән. Аллаһның мубарак динендә такшамыйчы. Дин уңга да соңга да тайпылмыйчы. Динебезне дә, иманыбызны, туган телебезне, ата-бабаларыбыздан калган матур ямлы гадәтләребезне һәр кайсысын саклауга, бу безнең балаларыбызга, оныкларыбызга да Аллаһ насыйп итсә, кыямәт көненә кадәр ярдәм итәчәк. Татарстан Республикасында иҗтимагый сәяси хәлләр гомум Россия процесслары юнәлешендә үсә. Татарстан парламенты эшчәнлеге дә һәр вакыт игътибар үзәгендә. Парламент хәбәрләре белән тулырак сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштырыр.
Дәүләт Советы өчен узган елның декабре 6-нчы чакырылыш эшенең экваторы булды. Депутатлар корпусы көчәя бара дип белдерде Фәрит Мөхәммәтшин Йомгаклау матбугат конференциясендә 2021 елга нәтиҗә ясап. Төп юнәлешләр элеккечә кала: республика үсеше һәм гражданнарның тормыш сыйфатын яхшырту. 2021 елда 10 утырыш узган. Президент 94 республика законын имзалаган. Аларның төп өлеше сәнәгать мәйданнары территорияларында кече һәм урта бизнеска ярдәм итүгә, гараж амнистиясына һәм әлбәттә инде 3 еллык бюджет турында документка кагыла. Фәрит Мөхәммәтшин журналистларның сорауларына җаваплар биреп, халык хакимияте турындагы яңа федераль закон дәүләт думасына узган сайлаулар турында сөйләде. Парламентарийларның төп эш юнәлешләре арасында ул гражданнар мөрәҗәгатьләре белән даими эш алып баруны күрә. 2021 елда төрле формуларда 8 меңнән артык үтенеч кергән. Парламент рәисе журналистлар белән уртак эшне дә югары бәяләде. 13 январьда Россия матбугаты көне билгеләп үтелде. Традицион рәвештә журналистлар һәм нәшер итүчеләр бәйрәме белән Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Ул билгеләп үткәнчә, журналистлар һөнәри яктан мәгълүмат киңлеген формалаштыра, сүз иреген тәэмин итә, күп милләтле ил тарихын чагылдыра һәм искә төшерә. Бу юлы Дәүләт Советы рәисе масса күләм медиа вәкилләрен Татарстан халыклары дуслыгы йортында чакырды. Журналистика ул һөнәр түгел, яшәү рәвеше, вакыйгалар үзәгендә булу, мөһим мәгълүматны укучыларга, телевизор караучыларга һәм социаль челтәрләрдән файдаланучыларга оператив рәвештә җиткерүнең әһәмияте зур. Россия матбугаты көненә Татмедиа акционерлык җәмгыяте махсус экспозиция әзерләде. Фотосурәтләрдә журналистлар династиялары. Холдингта алар барлыгы 40-тан артык. Очень увлеченные своей работой, действительно преданные нашей профессии люди. И среди них немало тех, кто работает здесь с семьями. Это и мужья с женами, это и братья с сестрами. И особенно, на мой взгляд, интересно то, что сюда в нашу профессию приходят даже дети. Журналистика мәгълүмат сводкалары гына түгел, проектларда. Мәсәлән, Татарстан журналы Совет еллары җырларына һәм гомумән Советлар союзына багышланган махсус чыгарылыш тәкъдим итте. Журналистларга Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлим Гәрәев мөрәҗәгать итте, парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин традиция буенча республика тормышын объектив, оператив һәм тирән яктырткан өчен медиа берләшмә вәкилләренә рәхмәт белдерде. Искренне еще раз хочу поблагодарить всех и руководителей организаций, представителей всех СМИ и пишущих, показывающих, снимающих журналистов. Вы делаете очень востребованную, нужную работу. Россия матбугаты көнендә очрашу халыклар дуслыгы йортында очраклыгына узмады. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы быел Россия халыкларының мәдәни мирасы буларак дәвам итә. Февраль айында республика районнарында хисап сессиялары уза, халык ышанычлылары узган елга йомгак ясый, быелга конкрет бурычлар куя. Федераль һәм республика программаларында катнашу Мамадыш районына шәһәр һәм авылларының йөзен сизелерлек үзгәртергә мөмкинлек бирде. Бу Мамадыш яңа ел бәйрәмнәре вакытында төзекләндерелгән урамнар һәм ишегалды территориялары, спорт һәм иҗат белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр, җирле халык өчен уңай яшәү шартлары муниципаль хакимият эшенең нәтиҗәлелеген нәкъ менә шундый критерийлар буенча бәялиләр. Мамадыш халык ышанычлылары әле берничә ел элек үк үз алларына шәһәр районны республикада иң яхшы заманча итү бурычын куйган иде. Күп нәрсәгә ирешкәннәр. Яңа юбилейный спорт комплексы төзелде, заманча чаңгы базасы эшли. Мамадыш Татарстанның кече торак пунктлары арасында үз яр буе булган бердән-бер шәһәр. Аның ике өлеше шул исәптән пляж, мунча комплексы, парклар эшли инде. Өченчесендә территорияны төзекләндерәләр, спорт мәйданчыкларын эшләтеп җибәрделәр. Кышкы чорда күлдә шорт-трек буенча күнегүләр уза. В дальнейшем, в этом году, в 22-м, доделать эту территорию. Появится также площадка для стритбола, появится футбольная площадка. Будет увеличена территория именно вот для занятия пешим, скандинавской ходьбой. Полностью дамба была благоустроена, проведена бетонные дорожки. Экология илкүләм проекты буенча быел биредә суда йөрү һәм балык тоту өчен тагын бер күл булдырыла. Мамадышлылар республика һәм федераль ярдәм проектыннан тулысынча файдаланырга өйрәнде. Авыл территорияларын комплекслы үстерү программасы буенча биредә мәктәп, балалар бакчасы төзелә башлый. Ул 240 балага исәпләнгән. Халык ышанычлылары район сессияларында җирле әһәмияттәге стратегия һәм агымдагы мәсьәләләрне карый. Агросәнәгать һәм коммуналь хуҗалыктагы эшләрнең торышы, салымнар җыю, муниципалитетның активлыгы республика дәрәҗәсендә. На сегодняшний день также сохранены все республиканские программы
и в области строительства, образования, здравоохранения. Во всех данных программах мы активно участвуем, планируем дальше развивать. Также параллельно в планах войти в федеральные гранты и благоустраивать наш любимый город, наш любимый район. Бу көннәрдә район җирлекләрендә гражданнар җыеннары башлана. Җитәкчеләр һәркемне тыңларга, якындагы айларга перспективалар турында сөйләргә әзер. Ә депутатлар узган елның соңгы нәтиҗәләрен февраль айында сессияда чыгарырга дип исәп тота. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Узган ел монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе дәүләт сатып алулары өлкәсендә закон бозган өчен 4 миллион сумлык беркетмә төзегән. Бу хакта журналистларга матбугат конференциясендә сөйләделәр. 2021 елда дәүләт сатып алулары өлкәсендә 450-дән артык шикаят кергән, 157 беркетмә төзелгән. 400-гә якын вазифаи зат җаваплылыкка тартылган. Белгечләр ешрак төзелеш, хезмәт күрсәтү, ремонт туклануны оештыру, җиһазлар сатып алу өлкәләрендә хукук бузуларына теркәгән. Шаллы укучысы 21 гасыр лидеры Бөтен Россия конкурсында беренче урынны яулады. Камиля Юнусова шәһәрдә туристларны җәлеп итү буенча яшьләр урыннары проектын тәкъдим итте. Бәйге Курский шәһәрендә узды. 78 номерлы лицей укучысы ничек итеп 21 гасыр лидеры булды? Тулырак киләсе сюжетта. Камиля Юнусова бер кайчанда конкурста катнашу мөмкинлеген кулыннан ычкындырмый. Аңа җәмәгать эшләрендә катнашуы, яшьләр белән эшләве ошый. Быел Камиля 21 гасыр лидеры Бөтен Россия конкурсында үз көчен сынап карарга булган. Ул яшьләр урыннары проектын тәкъдим итте. Аның эшенең асылы шәһәргә яшь туристларны җәлеп итү. На кейсах мы решали проблему. Кейсларда без проблемаларны хәл иттек, ягъни билгеле бер социаль проект уйлап таптык. Аны уңышлы тәкъдим иттек. Бу бик шәп булды. Мин нәтиҗәләрне реаль вакыт арасында белдем. Залда утырганда безнең республиканы минем исемне атагач шатлыкның чиге булмады. Дипломом первой степени награждается Камиля Юнусова, Республика Татарстан. Поздравляем настоящих лидеров 21 века. Шаллы күчесе беренче урынны яулады. Җиңү көтелмәгән булды ди Камиля. Озакка сузылган, йокысыз төннәр бушка булмаган. Кыз моңа сөенеп туя алмый. Здесь на самом деле есть и эмоциональные сложности, и подготовки среди опыта. Анда чыннан да эмоциональ кыенлыклар да булды. Чөнки катнашучыларның барысы да тәҗрибәле укучылар түгел иде. Ә тәҗрибә чынлыкта осталыкны чарлаганда килә. Конкурс үзе бер зур тәҗрибә мәктәбе ул. Күп нәрсәне бирә. Конкурс является не только показателем, что достиг ребенок. Бәйге зур уңышка ирешүнең күрсәткече генә түгел. Бу этапта катнашучы үзенең нинди дә булса казанышлары белән килә. Күнекмәләр аша осталыгын тагын бер баскычка күтәрә. Хәзер Камиля шаллы укучылары белән тәҗрибә уртаклаша. Киләсе бәйгедә катнашучыларга серләрен ача. Киләсе бәйгенең шәһәр этабы бик тиздән февраль ахырында узарга тиеш. Шаллыда 21 гасыр лидеры конкурсы 2003 елдан бирле үткәрелә. Харис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Шаллы. Татар китабы йортында татар чәй эчү йолалары чарасы узды. Татарларның иң борынгы гореф-гадәте турында безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов белеп кайтты. Мен үзем дә уйлап йөрдем дә инде, чыннан да менә Кытайча чәй традициясе, Япониядә бар чәй традициясе, Англиядә бар чәй традициясе. Шундый теге бөтен дөньяда ниндидер танылган, ниндидер теге билгеле шикеллек традициялар бар инде. Безнең татарда да үзенең үзенчәлекләре бар. Беренчеләрдән булып татарларның көндәлек тормышын өйрәнгән Карл Фукс язмаларында без чәй эчү йолалары турында белә алабыз. Ул вакытта шикәр кыйбат иде. Аның урынына татарлар бал кулланган. Самовар да бар өйләрдә булмаган. Шуңа күрә ул өйдән өйгә күчеп йөргән. Заманының күренекле табибы һәм тарихчысы Карл Фукс татарларга хас төп йола турында болай дип язып калдырган. Татарлар бик кунакчыл халык. Сине беренче генә күргән татар кешесе шунда ук чәй эчертергә, сыйларга атлыгып тора. А кунакка керсәң 4 чынаяк чәй эчмичә җибәрмиләр. Татар китабы йортында кунакларга әлеге йолалар турында сөйләп кенә калмыйча, аларга чын татар кунакчылыгын сизәргә булышалар. Музейда әлбәттә халкыбызның төрле традицияларын саклау буенча шушы эшләр бара. Безнең Шәриф Камал музеенда әлбәттә кунакчылык традицияларын без сакларга тырышабыз, чөнки бу йортта безнең яшәгән геройның фатирында анда һәр
һәрвакыт кунаклар булган. Һәм менә шей традициясе ул әлбәттә бик борынгыдан килгән шушындый безнең гореф гадәтләребезнең берсе. Шуңа күрә без әлбәттә биредә кунакларны һәрвакыт кабул итәбез һәм аларны шушы үзебезнең милли традицияларыбыз белән таныштырырга тырышабыз. Тарихчылар фикеренчә, татарларга чәй Кытайдан Ефәк юлы аша килгән. Көнчыгышның дине һәм гореф гадәтләре башлыча чәйгә нигезләнгән. Чәй кешегә көч бирә, ширләрдән давалый һәм башка дөнья белән элемтәне ныгыта. Шуңа күрә дә Кытайда чәйнең көндәлек эчемлек дип атап булмый. Татарларда өстәл чәйсез булса, татар кешесе татар булып санала алмый. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан ялыклары. Шушы көннәрдә башкалабыз Казанда Шиһабетдин Мәрҗани атналыгы башланды. Ул Мәрҗани мәчете тарафыннан оештырыла. Иң әүвәл дин әһелләре, галимнәр, Шиһаб хәзрәтнең дәвамчылары Яңа Татар зиратында аның каберен зиярат итте. Бу хакта тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Шиһабетдин Мәрҗани рухына дуга кылу мәрасимен Мансур хәзрәт Җәләлетдинов алып барды. Ул бөтен дөньяга таныклы, шундый безнең шәхесебез, Шиһабетдин Мәрҗани. Без әлбәттә аның варислары тырышабыз, үзебезчә инде тырышабыз. Менә бинаны да сакларга, аның исемен йөртә торганны, чиста, пөхтә, матур булсын, шәкертләрне дә укытырга, фотларда төзергә, картлар белән дә элемтәдә, мөгалимәдә булырга, мөмкин кадәр ул кушкан эшләрне, васыятларын үтәргә тырышабыз. Әгәр үлгәч тә искә алсыннар дисәң, игелекле нәсел һәм эчтәлекле китап язып калдыр дигән борынгы акыл ияләренең берсе. Барлыгы Мәрҗани төрле өлкәгә караган 30дан артык хезмәт язган. Шиһабетдин Мәрҗани ул безнең милли татар историографиясына нигез салган шәхес. Ул беренчеләрдән булып фәнни нигезләрдә татар тарихын өйрәнә башлаган шәхес дип әйтәбез инде. Шуңа күрә без менә бу традицияны дәвам итәргә тырышабыз һәм инде аның тарихи хезмәтләрен, ислам дине нигезләренә багышланган хезмәтләрен без өйрәнергә һәм бүгенге тамашачыга җиткерергә тырышабыз инде. Мәрҗани белән бәйле эпиграфик истәлекләр җыентыгы авторы, тарих белгече Айдар Гайнетдинов Яңа Татар зиратын өйрәнгәндә Шиһаб хәзрәтнең 2 улы каберләрендә табылу турында сөйләде. Менә Шиһабетдин Мәрҗани янына киләләр, аңа дуга кылалар, аны каберен зиярат кылалар, ләкин шунда менә берничә метр ераклыкта гына аның 2 улының кабер ташы да бар бит әле. Аны күпләр белми. Менә шушы күрәсез бит, алар суры төстә 2 кабер ташы, 2 уллары. Беренчесе аның менә зурагы Аса Махмуд дигән улы, кызганычка каршы ул яшьли вафат була. Мәрҗани бик кайгыра, аңа инде бик зур өметләр баглаган була, атасы минем юлымны дәвам итәр дип, ләкин инде менә алай булып чыкмый. Һәм менә аның икенче улы Борханетдин аның эшен дәвам итә, аның эшен дәвам итүче була. Менә шушы икенче кабер ташы Мәрҗаниның формасы буенча Мәрҗаниның кабер ташына охшаш. Айдар Гайнетдинов фикеренчә 2017 елда Мәрҗаниның кабер ташын төзекләндергәндә асыл мәгънәсен белми оен яңартканнар. Габдулла Тукаев әйткән бит Мәрҗани турында тулган ой күк балкып торган Шиһаб хәзрәт дип. Ягъни ул аны тулган ой белән чагыштырган. Тулган ой ул Мәрҗаниның символына әверелгән. Һәм аны ул вафат булгач аңа ана шу тулган ой куйганнар. Ул шор сыман, шундый шор сыман әйбер тора иде аның өстендә, ләкин ул аны җәмәгатьчелек белән, галимнәр белән киңәшләшмичә ни сәбәпледер менә алып атканнар. Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур Җәләлетдинов тулган айны яңадан ясатып кую эшенә керешергә кирәклекне белдерде. Шиһаб хәзрәтнең нәсел дәвамчысы Рәүф Әмирханов та хуплады. Я считаю, что делается, на мой взгляд, все-таки недостаточно для изучения, для продвижения трудов Мәрҗани. Насколько я знаю, из большого количества трудов далеко не все труды переведены даже на татарский язык, но я считаю, что необходимо переводить их и на русский язык, поскольку я считаю, что эти труды достойны того, чтобы их изучали в различных странах в том числе. Әлбәттә, бу эшләр киләчәктә исәпкә алыныр. Шиһаб хәзрәт һәм аның бакыйлыкка күчкән якыннары рухына Коръән укып зиярат итүдә мөмин мөселманнар өчен тиеш гамәл. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.
Башкалабызның Мәрҗани мәчетендә Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга һәм Шаһабетдин Мәрҗанинең туган көненә багышланган түгәрәк өстәл узды. Аның эшендә Ләйлә Зайнуллин да катнашты. Эшлекле сөйләшүгә татар дини мирасы һәм хәзерге заман ислам мәдәнияте, Россия исламының интеллектуаль традициясе хәзерге торышы белән кызыксынучылар җыелды. Быел Шиһабетдин Мәрҗанинең туына 204 ел. Мәгърифәтче Мәрҗани үз гомерендә 30-дан артык гыйльми әсәр яза. Шулар арасыннан 13 аерым китап булып басыла. Татар җәмгыятендә Шиһабетдин Мәрҗанигә мөнәсәбәт бик югары булган. 20-нче гасыр башында аны яхшы аңлаганнар. Гарәп телендә язылган Шиһабетдин Мәрҗанинең 2 китабы гына дөнья күргән. Менә вакытында Вәлиулла хәзрәт мәрхүмәнең Назараtul Хак дигән бик мәшһүр китабын русчага тәрҗемә итеп бастырган иде. Һәм аннан соң менә Сәйид Шагавиев Әл-Хикмә Әл-Балига дигән бик мәшһүр китабын шулай ук русчага тәрҗемә итте. Менә Шиһабетдин Мәрҗаниның мирасына килгәндә без шушы 1100 еллыкка багышлап зур история ислама в России дигән китап әзерлибез. Мәрҗани Истанбул, Гарәбстан, Мисырда сәфәрдә була. Андагы галимнәр белән таныша, китапханәләрендә гыйльми эзләнүләр алып бара. Бик күп аның эшләгән эшләрен әле без аны өйрәнеп бетә алмадык. Китапларын да тәрҗемә итеп бетә алмадык. Бүген көндә аның менә булсын, менә мин аны бая да әйттем, Бухарада укыды. Аның Бухарага килгән туристлар татарлардан түгел, бөтен дөньядан киләләр Мир араб мәдрәсәсен карарга. Анда да әйтәләр, менә бу безнең Шиһаб хәзрәт. Бүлмәсен күрсәтәләр. Анысы кигә әйттеләр, аны бүлмәсен анда китапхана ясадылар, горурланып сөйлиләр. Менә нинди бу кеше дип. Без дә әлбәттә татарларыбыз, без дә горурланабыз. Бүгенге көндә дә Мәрҗани эшчәнлеген өйрәнү, яшь буынга таныту эше бик мөһим. Элек безнең шул зур галимнәрбез көн тәртибенә булган актуаль сорауларга җаваплар бирергә тырышканнар икән, төрле дискуссиялар аша, мөназаралар аша. Ә бүгенге көндә, бүгенге ислам уммәтендә менә шундый акыл ияләре һәм теологлар бар микән? Һәм булмаса, моның сәбәбе нәрсәдә? Ә булса, нигә без аларның тавышларын ишетмибез? Чөнки мөселманнарда сораулар күп туа. Мәрҗани мирасын барлауга юнәлдерелгән чаралар әле атна буе дәвам итә. Ләйлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. 2022 елның гыйнвар айы башы матбугаттан нинди вакыйгалар белән истә калды? Бүген үк кайсы язманы табып укырга кирәк? Матбугат күзәтүге белән яңалыклар чыгарылышын журналист Миназим Сәфәров дәвам иттерә. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты яңа 2022 ел башында нәрсәләр турында яза? Әйдәгез бергәләп шул сорауга җавап биреп карыйк. Татарстанда 2022 ел цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Быел электронлаштыру өлкәсендә мәктәпләрне нинди яңалыклар көтә? Кара такта белән Акбурга урын калырмы? Укучылар букча урынына электрон дәреслек кыстырып йөри башламаслармы? Ишен тикшерүне кайчан компьютерга ышанып тапшырачаклар? Әлеге сорауларга җавапны Ватан Татарстан газетасы журналисты эзләгән. Безнең ишкенә теге яки бу яңалык белән артык мавыгып китә торган гадәтебез дә бар. Мәктәпне цифрлаштыруда белем бирүнең гадәти алымнарын оныттырмасмы дигән шөбһәле сорауга җавап та бар әлеге язмада. Мәктәпләр электрон дәресләргә күчәргә җыенмый икән. Электрон әсбапларны, санитар нормаларны исәпкә алып кулланырга мөмкин дигән Россиянең мәгариф министры Сергей Кравцов. Әмма тулысынча электрон дәресләргә күчү турында сүз алып барылмый. Дәреслекнең кәгазь яки электрон вариантын сайлауны да министрлыкта, укытучыда түгел, әтияни хәл итәчәк икән. Бу кадәр исә шул министрның сүзләре. Сәнгать белән кызыксынучылар өчен Ватан Татарстан газетасы моңлы җырчы Рәфинә Ганиуллина белән әңгәмә урнаштырган. Әлегә атказанып өлгермәсә дә, еш телгә керүче 5 бер туган Ганиуллиналар турында ярыйсы гына фактлар ачыклана язмада. Симбикә журналының беренче саны исә Хайп нигә кызык дигән актуаль язма белән башланып китә. Хайп инглизчәдән күчергәндә шоу-шу тудыру яки әрсез реклама дигән аңлата икән. Аның максаты габгади ясалма рәвештә ыгы-зыгы тудырып, киң аудиториягә танылырга тырышу. Тормышларын телефоннан һәм компьютердан башка күз алдына да китерә алмаучылар өчен бик тә файдалы дияр идем бу язманы мин. Шагыйрь Зөлфәт һәм аның сөекле фәрештәсе Фирая ханым турындагы язмада журнал укучыларының күңеленә хуш килгәндер дип уйларга кирәк. Чыннан да, сыкландыргыч мәхәббәт үрнәге дияр идем мин бу парның тормышын.
Казан утлары журналының гыйнвар саны Татарстанның халық шагыйре Разил Вәлиевнең «Мин бәхетле, ил бәхетле булса» дигән шигъри тупламасы белән башланып киткән. Журналның яңа исемнәр сәхифәсендә исә моңарчы укучыга телевизион алып баручы, журналист һәм Татарстан телерадио компаниясе җитәкчесе буларак билгеле булган Фирдус Гималдиновның «Буа» романы тәкъдим ителгән. Тарихи романның эпиграф итеп японнарның «Кырмыскалар да Буаны йырып җибәрә ала» дигән әйтеме алынган. Журналда шулай ук 80 яшьлек юбилейын билгеләп үткән Айдар Халимның «Моң кайтты» повесте, шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшинның «Ләләләр» хикәясе урын алган. Тормыш дәвам итә. Без дә заманадан артта калмас өчен газета, журналлар һәм китап укуыбызны дәвам итсәк иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыру башлана. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән иртәгә кадәр сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.